Тапшырының алдагы кытлау сәламнәре Яңа Кулатка авылына аша. Бүген үзенең 60 яшьлек матур юбилеен хөрмәтле милләттәшебез Сыддыкова Нурия Алижан кызы каршылый. Әлеге гомер тантанасы белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Амирҗан Исмаилович, Халиковлар гаиләсе, кызы Рәмзия, кияве Рамил, балалары Рамина һәм Ралина, сеңелләре Ягудина Нурзия Алижановна, улы Илмир, Кадрия Алижановна, тормыш иптәше Рушан, балалары белән, энесе Тәүфик Алижанович кытлап, йөрәк түрләреннән ургылып чыккан изге теләкләрен ирештерәләр. Ишле гаиләдә иң өлкәне булып туган газиз кешебезгә дә 60 яшь тула. Гомере буе исәп-хисап яраткан бала башлап колхозда бухгалтер булып та, кибеттә сатучы булып та эшләде. Кайсы эшкә генә алынмасын, аның барысы да кулыннан килде. Язмыш дигәннәре минем тормышымда иң зур бүләгем, мәхәббәтем, сөекле хатынымны очраттырды. Мин бүген дә үз бәхетемә артык ышанмый яшим. Бары шул бәхетемне күпсенмәсен генә Ходаем. Мәхәббәт җимешләребез безнең сөюебезне күреп, тату, ата-ана иркән азына туеп, безне шатландырып, әкрен генә үсеп җиттеләр. Яратканым минем, бүген синең матур юбилеең уңаеннан тагын бер тапкыр яратам дип әйтергә рөхсәт ит. Кадерлем минем, сине чын күңелдән туган көнең белән котлыйм. Алдагы тормышыңда нык исәнлек, җан тынычлыгы булсын иде. Безгә бергәләп барлыкта, муллыкта, тигезлектә озак яшәргә язсын бер Аллам. 27 сентябрьдә без 41 ел бергә гомер кичерү тантанасында каршыладык. Алтын туйларга да ерак калмады сөеклем. Бары исән генә булыйк. Әниебез, яраткан әбиебез, безнең бүгенге иркә сүзләргә нык лаек кеше син. Гомере буе авыл җирендә яшәп, син бик тырыш, уңган хуҗабикә, яраткан һәм яратылган хатын, иң газиз, олы йөрәкле ана, газиз әбекәй исемендә чын килеш яклап чыктың. Кадерлебез, син өйдә булмасаң әллә ничек салкын һәм караңгы төсле тоела безгә. Ә син кайтып кергәч, назлы яз кояшы чыккандай була. Без шул кадәр синең тәмле ризыкларыңны яратабыз. Янәшәңнән һич тә китә алмыйча, гел татлы сүзләреңне тыңлап кына яшәр идек дибез. Бишек бавын төннәр буе селкеп, назлап безне үстердең. Төннәреңне йокламыйча борчуларда үткәрдең. Балаларың рәхмәт әйтә, бар изгелегең өчен, оныкларны яратырга бирсенче сиңа көчен. Мәңге яшә, безгә синең елмаюың дәрт бирә. Сине кышып, назлап алып, яратырга нык килә. Бәхетле бул, саулыгың да какшамасын һич кенә. Без сиңа һаман сабыйдыр, без сиңа гел кечкенә. Безнең апабыз бик якын һәм кадерле кешебез. Аның уңганлыгына, сабырлыгына, тырышлыгына без таң калабыз. Җизнәбез белән гел ярдәм итүләре өчен юбилеенда рәхмәт укыйбыз. Апабыз аш суга, өйдә пөхтәлек булдырырга да бик уңган. Кайчан гына килмиек, ачык йөз, тулы табын белән каршы алыбыз аталар. Бүген апабызны 60 яшьлек юбилее белән котлап берне телибез. Саулыклы бул, бәхетле бул, безнең белән аралашып мәңге яшә. 60 ел узып киткән, сизми, сизелми генә. Тормыш юлын синең кебек матур үтәр кем генә. Син бәхетле, гаиләң тигез, инсафлы балаларың, кылган гамәлләре белән кабатлый аналарың. Акыллы да, сабыр да син, тыйнак һәм итагатьле. Гомерең буйларына сау-сәламәт булсаң иде, шиксез бәхетле. Хөрмәтле Нурия Алижановна, юбилеегыз котлы булсын. Якыннарыгызның музыкаль бүләгендә кабул итегез. Котлы булсын әни туган көнең, назлап кына сиңа дәшәрбез. Алла бирса синең белән бергә, озак еллар тагын яшәрбез. Рәхмәтем зур сиңа, озак яшә. Безгә бит синең зур
Yakınların balaların bilen Көп гомерләр тагын яшәрбез Рәхмәтем зур сиңа озак яшә Безгә бит синең зур юаныш Арып талсак тормыш юлларында Сине бар әле безгә таяныш Рәхмәтем зур сиңа озак яшә Безгә бит синең зур юаныш Арып талсак тормыш юлларында Сине бар әле безгә таяныш Арып талсак тормыш юлларында Сине бар әле безгә таяныш Сине бар әле безгә таяныш Нурия Алижан кызы Сыддыкованы Казан шәһәрендә яшәүче улы Рафаил Амирҗанович, килене Әлфия, балалары Альберт, Алина ихластан котлап, яраты хисләрен җиткерәләр. Әнкәй, котлау хатыбызның башында сиңа бу дөньяда иң олы зат, гомер бүләк иткәнең өчен рәхмәт әйтәсем килә. Без бәхетле балачак күрдек. Үз башыбыз тулы, табыныбыздан ризык өзелмәде. Ни сораганнарыбызны, ни теләгәннәребезне әткәй белән бергә үтәргә тырыштыгыз. Безнең яраткан әниебез хакында бик җылы сүзләр белән генә телгә алып сөйләп була. Гап-гади, киң һәм ачык күңелле кеше ул. Бер дә тик торырга өйрәнмәгән җан гел нидер эшләргә омтыла. Кулыннан килмәгән эше дә юк әниебезнең. Бик тәмле итеп аш-сулар пешерә. Аныклары инде әбиләрен үлеп яраталар. Үзе дә әбиләре аларга гел тәмнюшкалар алып, килгән саен күңелләрен күрергә тырыша. Әниебез, Раббым сине озын-озак еллар, әтиебез белән тигез итеп яшәтсен. Аныкларыгызның бәхетенә куанып, әле тагын бик күп тапкыр әби-бабай булып яшәргә язсын иде. Без барысы өчен дә сиңа рәхмәтләрне укып, бәхет телибез. Тәгәри күземнән яшьләр, кайгылардан түгел ул. Әнкәемнең юбилее, яшьләрем сәбәбе шул. Өйрәттең дә бар нәрсәгә, бирдең киңәшең һәр чак. Искә төшә әнкәй назы, гөрләп үскән балачак. Күзләреңдә синең яшьләр һаман. Бу шатлык яшьләре түгелме? Әйдә инде шатлыкка күмәйек бүгенге бәйрәмең көнеңне. Синдәй гүзәл әниләр бик сирәк туалардыр безнең дөньяга. Өләшәсең бар йөрәк җылыңны, бала онык һәрбер туганга. Югалтулар кичерүе сындырмасын, шатлыклар җитәрлек булсыннар. Бүген шагыр килеп өебезгә бар туган, дусларың тылсыннар. Рәхмәтләр әйтсәк тә аз булыр. Син лайык иң матур сүзләргә. Мең яшә әнкәем, бары шатлык белән, өләшеп тик бәхет безләргә. Хөрмәтле Нурия Алижановна, бала аныкларыгыз сезне ихлас күңелдән юбилеегыз белән котлыйлар һәм бүләккә матур җыр тапшыралар. Үлчәп алып кына буламыни аналарның алтын йөрәген. Күпме сөю анда, күпме борчу, изгелекнең күпме күләме. Тик сине уйлап кына тибә минем йөрәк. Туган көнеңдә әни телим изге теләк. Бәхетле бул, сәламәт бул, озак яшә әнием. Картаймалы әни димен дә мин,
Ак чәчеңне тарап саныймын. Ничә яшьтә булсам да мин әни, һаман әле назлы сабыймын. Тик сине уйлап кына тибә минем йөрәк. Туган көнеңдә әни, телим изге теләк. Бәхетле бул, сәламәт бул, озак яшә әнием. Сүзләреңнән, нурлы күзләреңнән яшәр өчен бетмәс көч алам. Син барында әни, мин бу җирдә канатымны җәеп очалам. Тик сине уйлап кына тибә минем йөрәк. Туган көнеңдә әни, телим изге теләк. Бәхетле бул, сәламәт бул, озак яшә әнием. Тик сине уйлап кына тибә минем йөрәк. Туган көнеңдә әни, телим изге теләк. Бәхетле бул, сәламәт бул, озак яшә әнием. Бәхетле бул, сәламәт бул, озак яшә әнием. Нурия Галижан кызы Сыддыкова бүген бәйрәме көнне татлы котлаулар кабул итә. Иске Кулаткадан кыда-кыдагысы Халиковлар гаиләсе, Рафия Равильевна, Рафаэль Равилович, балалары Рөстәм, Регина да бу көнне читтә кала алмаганнар. Туганлашу безнең күптән инде булды. Әлеге вакыт эчендә без бер-беребезне яратып, танып, хөрмәтләп яши башладык. Туганлаштык дисәк тә һич ялгыш булмас. Төп сүз бүген юбилей арышы турында барыр. Кыдагый, синдәй хатын-кызларның бар матур сыйфатлары гына тупланган. Синең йөзең айдай балкып тора. Акылың, олы китап акылы. Уңганлыгың барысы эшендә күренә. Хезмәтеңдә дә сине хөрмәт иткәннәр. Балаларың инде урнашкан, димәк, гомереңнең иң матур вакытына җитештең. Әле карт түгел, тик тормышның төп максатларын үтәп өлгердең. Бу нәтиҗәләргә ирешүендә әлбәттә кыдабызның да өлеше зур. Чөнки ул гаилә башлыгы буларак бар көчен куйган. Һәм бүгенгегә, гаиләгезгә күз тимәсен, сыкланырлык. Чын күңелдән сине кыдагый матур юбилеең белән котлыйбыз. Рәхмәт сиңа, балабызны үз шикелле күрә алганга. Ни теләргә? Акча теләргә кирәк булмас, чөнки ул бер көнлек тузан бертеге. Аннары малда бәхет түгел, саулык телик икегезгә дә. Бәхетегез кимемәсен. Бер-берегезгә терәк булып, кирәк булып, кыдабыз белән матур гомер итегез. Кыда-кыдагый чакырган бәйрәмгә килеп җиттек. Аларга ихлас күңелдән исән булыгыз дидек. Ярый язган бергә кыдалашып яшәргә. Язсын Раббым алга таба яшеннәрдә яшнәргә. Кирәк кадәр байлык бирсен, ташырлык саулык белән. Котлыйбыз ихлас күңелдән матур юбилей белән. Күп узгансыз икәү бергә бар авырлыклар үтеп. Хәзер инде насыйп булсын яшәүләр бәхет көтеп. Котлы булсын, матур булсын юбилей кыдагый синеке. Син иң матур, иң кадерле, якын кеше безнеке. Кадерле Нурия Алижановна, бар теләкләргә ихластан без дә кушылабыз һәм музыкаль күчтәнәшне тыңларга чакырабыз.
Ялкынланып көтәбез туган көнне, өстәп бер ел үтеп китә, олыгайды бул сине. Ак бәхетләр, телим туган көнеңдә, бары шатлык, куанычлар булсын дие күңелеңдә. Ак бәхетләр, телим туган көнеңдә, бары шатлык, куанычлар булсын дие күңелеңдә. Узган еллар, аккан сулар, исләр китми үткәнгә. Бу бит шулай, бик бәхетле